Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбер темалар турында кыскача. Беркемдә бер нәрсәдә онытылмаган җиңү көне алдыннан шәһәр мэры Бөек Ватан сугышы ветераннарын котлый. Хәтерләсеннәр һәм горурлансыннар өчен Тукай районының Шилнә баш авылында хәтер бакчасы булдырылды. Беркемдә бер нәрсәдә онытылмаган җиңү көне алдыннан шәһәр мэры Бөек Ватан сугышы ветераннары блокадалы Ленинградта яшәгән Нина Старкова янына килде. Җылы сөйләшү вакытында ул үзенең тормышы, бала чагым, Марс кырында кәбестә утыртулары турында искә төшерде. Ветеран белән очрашуда безнең төшерү төркемендә булды. Нина Антоновнаға 93 яшь улы яшьтә булуына карамасан, сугыш башланган көнне үк бүген дә хәтерләй. Аның сүзләре буенча ул вакытта якшәмбе кояшлы көн булган. Ул туганнары белән Гатчина паркына кадәр йөрергә планлаштыра. Бу көнне көтеп кыз йокларга ята, ләкин иртән ул уянгач аптырашта кала. Янәшәсендә беркемдә булмый, кыз аны үзләре белән йөрергә алмаганнар дип уйлый. Как меня не взяли, обманули. Я в 3 ручья слезы. Бегу, надеваю это платье задом наперед, бегу. За ними бегу. Вот. Не догоняю, конечно. Бабушка меня ловит и говорит: дурочка, какой праздник, война началась. Нина Старкова чолыга 50 ел элек күченгән, башта балалар бакчасына, аннары беренче балалар госпиталена өлкән шәфкать туташы булып урнаша. 1951 елда ул кияүгә чыга. Бәхетле гаиләдә 3 бала тәрбиялиләр. Бүген аның 5 оныгы һәм 2 оныкчыгы бар. Җиңү көне алдыннан ветеранны шәһәр мэры Наил Мәхдиев үзе котлады. От Рустама Нургалиевича Миниханова. Тоже спасибо. Да, вот сюда мы его поставим, потом вы угостите своих. Это от нас, от города, плед, чтобы вам всегда было тепло. Әңгәмә ахырында ветеран 61-нче гимназия җитәкчелегенә һәм укучыларына рәхмәт белдерде. Ул аларга үз балалары кебек карый. Аның сүзләренчә, гимназистлар еш кына аның янына киләләр һәм аңа ярдәм итәләр. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. 9 май алдыннан Бөек Ватан сугышы ветераннарын гына котлап калмыйча, шәһәр мэренең рәхмәт сүзләрен һәм бүләкләрен хәрбиләрнең гаиләләренә дә тапшырдылар. Алар хәзерге вакытта Россия һәм тыныч халык мәнфәгатьләрен яклаучылар. Безнең төшерү төркеме ватанны саклаучы гаиләләрнең берсендә кунакта булды. Вот это наша Локси, которую ему подарили на день рождения, прямо почти перед отъездом. Она была очень маленькая. Ират әтиянисеннән үзенең йорт хайваны турында кайгыртуны сораган. Я приехала к нему. Приехала и смотрю, сидит маленький котенок. Я говорю: Господи, а это что такое? Он говорит: это подарок мне на день рождения. Я говорю: как это так? Ну вот, подарок, мам, ты его заберешь себе? Я говорю: ладно, заберу, куда ж деваться. А он тогда уже знал, что он поедет, но ничего не говорил. Аларны борчымас өчен әйтмәгән дип таный сугышчының туганнары. Аларның сүзләре буенча, аларның улы аз сүзле шулайтып, ул игелекле эшләре лигасына керә. Алар ярдәмгә мохтаҗ кешеләргә, хайваннарга ярдәм итәләр. Ул 2022 елның 26 октябрендә өлешчә мобилизация барышында махсус хәрби операция зонасына эләгә. Аның гаиләсе аның белән бик горурлана, аны чын герой дип саный. Ну, что я ему говорю: держись, сынок. Да ты не падай духом. С ребятами, это, чтобы хорошо это отношения были. Все держали, чтобы вместе, дружно. И быстрее домой вернулся. Раз он пошел, он знает, что это надо, что это нужно для отечества. 9 май алдыннан стройкиннар Чоллы мэрыннан бүләк алдылар. Үзәк районда гына да хәрбиләрнең 536 гаиләсе яши. 536 семей получат от мэра города подарки, продуктовые наборы, хорошие продуктовые наборы. И я думаю, это поддержка все равно для семьи. Все-таки мы обещали поддерживать наших ребят, обещали поддерживать семьи, которые здесь остались. Комсомол һәм автозавод районнарында яшәүче хәрбиләрнең гаиләләренә дә шундый ук азык-төлек җыелмалары тапшырылачак. Бүләкләрне алар 9 майга кадәр алачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар.
Хатırlasынlar һәм гырурлансыннар өчен Тукай районының Шилне башавында хәтер бакчасы булдырылды. Аны махсус хәрби операция барышында һәлак булган сугышчыларга багышлыйлар. Чарада ватанны саклаучыларның туганнары һәм якыннары катнашты. Бу вакыйганы безнең төшерү төркемендә калдырмады. Глафира Шамукаева үз балалары истәлегенә Дон аллеясында алма агачлары утырта. Махсус хәрби операция зонасында ул ике улын Артем белән Станиславны югалта. Әниләре әйтүенчә, балалар һәр вакыт үз ватанының патриотлары булган, чөнки аларның бабалары да Бөек Ватан сугышында катнашкан. Шуңа күрә алар чакыру алгач бер-берсенә таяныч булыр өчен бергә хезмәт итәргә булганнар. В Казани уж часто разговаривали, как уж из своего ехали пореже. Жаловаться не жаловались, ничего не говорили. Ничего такого не было, что не вернуться. Все надеялись, все ждали уж. Переживали, конечно. Фазлыевлар гаиләсе һәлак булган Айнур истәлегенә зәңгәр чыршы утырта. Махсус хәрби операция зонасына ул өлешчә мобилизация барышында эләгә. Авдеевск юнәлешендә миномет батареясында хезмәт итә. Сугышчы 2023 елның 16 октябрендә һәлак була. Я очень горжусь сыном. Воспитал его настоящим мужчиной, дружелюбный, общительный. Учился, математик был он, всегда у него пятерки. Агачларны сайлауда очраклы түгел. Май айында алма агачы чәчәк ата. Илдә җиңү көне билгеләп үтелә торган ай. Чыршы һәр вакыт яшел, һәр вакыт яшь. Үзләре һәлак булган хәрбиләр кебек. Шилне башта шундый 5 кеше бар. В рамках патриотического воспитания нашего подрастающего поколения, в рамках трудового воспитания, посадив этот сад, у детей будет возможность ухаживать за ним. В рамках, значит, трудового воспитания заниматься этим садом, собирать плоды. Сегодня на территории Шельнебашской школы открывается уголок музея, который именно посвящен участникам специальной военной операции. Шельнебашское сельское поселение – одно из поселений, из которого ушло большое количество наших ребят выполнять свой воинский долг. Оларның кайберләре тыныч халыкны яклап һәлак булган. Музейда һәлак булган хәрбиләр истәлегенә мемориаль такталар урнаштырылган. Аларның фотолары маскировка шилтәрләренә беркетелгән. Монда аларның шәхси әйберләре. Аларның кайберләрен алар ялда булган мәктәп хезмәткәрләренә үзләре тапшыра алганнар. Лилия Гатина, Эдмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Порадуйте себя и своих близких вкусным ароматным чаем Дарфорд Премиум. Элитный чай, тепло семейного очага.